Фән гаскәр башлыгы, а практика оның солдатлары, деп әйтә галим физик Сергей Капица. Россиялеләрнең күбесенә ул очевидный, невероятный тапшыруын алып баручы буларак таныш. Үз программаларында ул фәннәрне популярлаштырган. Бу билем дөньясы программасы. Бүген без балаларга фән һәм дөньяны өйрәтә торган дәресләр турында сүз алып барырбыз. Ярдәмгә академиклар Татарстанның кайсы мәктәпләре Россиянең фән академиясе белән хезмәттәшлек итәчәк. Физика барлык теләүчеләр өчен КФУ тәҗрибәләргә ни өчен балаларны һәм аларның әти-әниләрен чакырган. Ташлар белән сөйләшү, яшь геологларны кайда әзерлиләр. Аларга иркенлектә дә кысан, педагог-турист балалар кумирына ничек әверелә. Татарстанда Россия фәннәр академиясенең терәк мәктәпләренә сертификатлар тапшырылды. Алар күп түгел, ил буйлап нибары 108 уку йорты сайлап алынды. Максат фәнгә киләчәк сәләтле балаларны билгеләү һәм аларны укыту. Бу югары нәтиҗәләр күрсәтә торган көчле мәктәпләр. Балаларга җитди фәнни белемнәрне үзләштерүдә мәктәптә үк югары уку йортлары һәм академия мөгаллимнәре ярдәм итәчәк. Моны тормышка ничек ашырырлар? Айзилә Батырханова репортажында. Булачак галимнәр мәктәптән үк фәннәрне тирәнтен, югары белем йортлары дәрәҗәсендә өйрәнергә тиеш. Шул бурыштан чыгып, илебез күләмендә Россия фәннәр академиясенең база мәктәпләре оештырыла. Аның максаты фәнгә тартылучы сәләтле балаларны ачыклау һәм укытуга, аларның фән һәм югары технологияләр өлкәсендә уңышлы карьера булдыруга юнәлдерелгән. Бүгенгесе көндә илебездә Россия фәннәр академиясе базасында эшләп килүче 108 белем йорты бар. 22 октябрь көнне Казанның 19-нчы гимназиясе бинасында тантаналы рәвештә Татарстанның 5 мәктәбенә Россия фәннәр академиясенең база мәктәбе дигән исем бирелде һәм шуны раслаучы таныклык тапшырылды. Бу вакыйга зур әһәмияткә ия. Беренчедән, безнең белем бирү учрежденияләре олы фәнгә килде. Икенчедән, кадрлар чыганагы артты. Мәктәп укучылары фәннең төрле өлкәләрендә үзләрен сынап карый ала. Фәнни зәнү компетенциясендә бу зур казаныш. Россия герое Козин исемендәге 7-нче гимназия, Казан шәһәренең 19-нчы гимназиясе, лицей инженерлык үзәге, Казан шәһәренең 131-нче лицее, Яршалы шәһәренең 26-нчы гимназиясе, Россия мәгариф министрлыгы һәм Россия фәннәр академиясенең уртак проектына керделәр. Поздравляем Республику Татарстан. Татарстанны котлыйбыз. Сезнең бер юлы 5 мәктәбегез дә фәннәр академиясенең база мәктәпләре проектына керделәр. Бу бик зур нәтиҗә. Бәйсез экспертларның бәяләү нәтиҗәсе. Россия фәннәр академиясенең база мәктәпләре исемлегенә кертелү белем йортлары алдында торган җаваплылыкны тагын да арттыра. На сегодняшний день у нас 8 классов. Бүгенгә безнең 8 төрле параллель сыйныфлар бар. 6-нчы, 7-нче, 8-нче, 10-нчы, 11-нче сыйныфлар фәннәрне тирәнтен өйрәнү программасы буенча белем ала. Укучыларның өстәмә фәннәре бар. Шәршәмбе көннәренә аларны профессорлар килеп укыта. Если честно, до конца еще перспективы оценить трудно, но перспективалар турында сөйләргә әле иртәрәк. Ни дисәң дә фәннәр академиясенең база мәктәбе булу зур мөмкинлекләр ача. Сәләтле балалар белән эшләүдә дә, булачак фән эшлекләрен әзерләүдә дә. Агымдагы елның 1 сентябреннән Россия фәннәр академиясе базасына кергән республикабызның 5 мәктәбендә 1855 укучы белем ала. Аларны 209 педагог укыта. Укучылар да мондый мөмкинлекнең һәркемгә эләкмәвен яхшы аңлап, һәр юнәлештә югары күрсәткечләргә ирешергә омтылалар. На самом деле для меня это сейчас довольно трудный вопрос. Я пока не решила. Минем өчен бу катлаулы сорау. Мин әле кем буласымны белмим. Мин күп нәрсә белән кызыксынам, хоббиларым күп. Минем киләчәк шөгылем медицина белән дә, иҗади өлкә белән дә бәйле булырга мөмкин. Татарстанда алга табада мондый база мәктәпләре оештырылырмы? Барысы да әлеге 5 мәктәпнең ничек эшләп китүеннән тора. Физика бар теләүчеләр өчен дә дигән фикергә килгәннәр Казан федераль университетында һәм фәнни мәгариф проекты лекцияләрен ачык һәм түләүсез ясаганнар. Аларны КФУның физика институты мөгаллимнәре алып бара. Лекторлар фәнне җиңел тел белән аңлатып кына калмый, алар физик күренешләрне дә күрсәтә һәм әлеге эшне шул кадәр мавыктыргыч итеп башкаралар. Хәтта дәресләрдә булучы балалар гына түгел, әти-әниләр дә шакката. Ни өчен физиклар үз фәненә игътибарны шундый гадәти булмаган ысул белән җәлеп итәргә булган? Бу турыда Нияз Рахман. Вот в физике, науке экспериментальной, науке преимущественно живой природы,
Әлеге аудиторияда гадәттә студентлар утыра, ләкин бүген монда үзенчәлекле состав бирде. Мәктәп укучылары, әти-әниләр, студентлар һәм гомумән физика фәненә битараф булмаучылар җыела. Лекция озын-озак формулалар хакында түгел, биредә дөньядагы гаҗәп хәлләрне һәм ачышларның нигезендә нәкъ менә физика булганын тәҗрибәләр белән раслыйлар. Гаҗәеп күренешләрне күрсәтүче ул. Үзе тылсымчы түгел, фән эшлеклесе Рөстәм Даминов. Ул биредә механик, электромагнит, молекуляр физика тәҗрибәләрне үз куллары аша үткәрә. Укучылар кулдан ясалган яшен һәм болытларны, элемутлары һәм башка бик күп әйберләр белән таныша. Рөстәм Даминов бу балалар өчен һичшиксез кызыклы булачак ди. Многие из того, что они сегодня посмотрят, действительно они, может быть, видят впервые. Монда кайбер тәҗрибәләр балалар өчен дә ачыш булыр. Лекция үзе бик кызыклы. Элек без монда үткәргәндә хәтта залларда урын калмый иде. Урындыклар белән утыралар иде. Быел да теркәлүчеләр саны күп. Моны аңларга да була, чөнки беренче рәттә утырып гаҗәеп әйберләрнең ничек эшләнгәнен, хәрәкәт иткәнен күрү көн саен туа торган мөмкинлек түгел бит. Аеруча лекция мәктәп укучылары арасында зур кызыксыну уята. Бу малайлар мәсәлән Казанның 94нче гимназиясеннән килгәннәр. Физика белән мәктәптә кызыксыналар. Мондый чара хакында белгәч, укытучылары аларны физика институтына алып килә. Мне понравилась подача. Миңа монда материалларның ничек тәкъдим итүе ошады. Кайбер тәҗрибәләрне чыннан да беренче тапкыр күрдем. Алар бик кызык. Мин физика белән кызыксынам һәм бу миңа кирәкле тема. Нам сказали учителя. Безгә бу хакта мәктәптә әйттеләр һәм килергә булдык. Мин физика дәресен калдырмаска тырышам. Бүген бик кызык монда. Мәсәлән, молекуляр физика хакында белми идем. Бүген шулай ук үземә ачыш ясадым. Балалар гына түгел, залда өлкәннәр дә бар. Алар өчен дә бу мәктәп елларына әйләнеп кайтты. Үзләре үткәргән тәҗрибәләрне кабаттан искә төшерү. 2 года ждали, пока исполнится, достигнет 5 класса. Без кызым белән монда эләгүне 2 ел көттек. Ул физика белән мавыга, ләкин моңа кадәр яше туры килми иде. Хәзер мөмкинлек бар, без бик бәхетле. Кызганыч, мондый тәҗрибәләрне мәктәпләрдә хәзер аз ясыйлар. Балаларга бу җитми. Фәнгә сусаганнар өчен бу әле беренче генә дәрес. Физика гади һәм кызык, иң мөһиме аны белергә түгел, аңларга кирәк оештыручылар. Әлеге фән бүгін дә яшьләр арасында популяр. Балаларның 15% нәкъ менә физиканы сөйләй икән. Лекцияга ишекләр ачык ди белгечләр. Будет цикл мероприятий в связи с 215-летием. 215 еллык уңайыннан бик күп чаралар каралган. Башка шәһәрләргә дә чыгу исәптә, ләкин иң кызыклы лекцияләр нәкъ менә әлеге залда узачак. Әнә шундый ул физика хәтта тынны да алмыйча үзенә җәлеп итә. Инде аның белән кызыксынучылар өчен бу менә дигән мөмкинлек. Лекциягә эләгү өчен башта теркәү узарга кирәк. Аннары сезне һәр шимбә КФУның физика институты бинасында көтәләр. Иң кызыклы тәҗрибәләр нәкъ менә монда. Планетаны ярату һәм хәтта ташларда да гадәти булмаган күренешләрне күрү. Моңа яшь геологлар махсус мәктәбенә йөрүче укучылар өйрәнә. Республиканың яшь геологлар хәрәкәте инде 40 елдан артык гамәлдә. Татарстан балалары күп тапкырлар дәрәҗәле кыр олимпиадалары призерлары булдылар. Яшь геологлар мәктәбенә кемнәрне кабул итәләр һәм алар өчен нинди практика иң авыры? Балаларның үзеннән һәм аларның остазларыннан Гөлназ Мирхәлилова белеште. Виктория палеонтолог булырга хыяллана. Палеонтология музеен караганнан соң динозаврларга гашык булган. Инде хәзердән үк аларның изеннән йөри. Нашла кость известного динозавра. Динозавр сөяген таптым. Ул Сочи раптор исемле бик танылган динозавр, биеклеге 1 метр булган. Сочи диңгезе ярындагы табылдыгына өчен күңеленнән ышанган кыз үзе кебек фанатлар арасында булырга тели. КФУның яшь геологлар мәктәбенә укырга килгән. Мамонт скелеты, борынғы калдыклар, җир асты байлыклары дөньясы табышмакларын шишәргә кирәк. Малай-кызлар командаларга бүленде, укытучыдан бирем алды һәм эшкә кереште. Геология дәресе уен формасында квест буларак үтә. Борынгы хайваннарны эзлибез. Алар инфекция чыганага булырга мөмкин. Аларның калдыклары җир астында ята. Туфракны суалчаннар ашый, асылчаннарны балыклар. Шулай итеп су зарарланырга мөмкин.
Уен формасындагы биремнәрдән соң кул эше. Яшь геологлар җир асты байлыкларын микроскоптан күреп була торган итеп әзерләргә булыша. Вот мы видим, что Без бу ташны әйләндереп караганда аның төрле төскә кергәнен күрәбез. Бу геологларга тау минералларының нинди төркемгә керүен аңларга ярдәм итә. Яшь геологлар мәктәбендә нигездә 9-нчы, 10-нчы, 11-нче сыйныфлар укый. Тик бернинди чикләүләр юк. Теләге һәм кызыксынуы белән һәркемне кабул итәләр. Россия буйлап экспедицияләр, кыр олимпиадалары, төрле интеллектуаль уеннар. Әлеге мәктәптә белем алу мавыктыргыч һәм кызыклы. Бу егет-кызларның 20% соңыннан геолог һөнәрен сайлый, КФУга укырга керә. Язмышын геология белән бәйләмәүчеләрдә бик файдалы күнекмәләр ала. А потом они стали взрослыми. Үсеп җитәрләр, гаилә корырлар, дашларында йорт салырга теләрләр. Алар инде нинди нигез кирәклеген беләчәк, чөнки грунт үзенчәлекләрен өйрәнделәр. Именно благодаря школе юного геолога я определился с выбором. Яшь геологлар мәктәбе миңа яраткан һөнәремне табарга ярдәм итте. Мин геолог булырга укыйм. Инде хәзердән ук лаборант булып эшлим. Ә безнең практика Россия буйлап күңелле сәхәттә үтә. 3 ноябрьдә Россиянең яшь геологлары Татарстанга җыелачак. Казанда геологик биремнәрне чишү буенча чемпионат үтәргә тиеш. Таулардан да яхшырак таулар гына була ала дип ышана Сергей Дерзаев. Ул иркенлек, ягъни простор балалар туризмы йортының өстәмә белем бирү педагогы. Россиядә экстремаль ял һәм кыргый туризм белән мавыгучылар шактый. Әмма без туризмның аерым бер зур фән булуын күздән ычкындырабыз. География, биология, геология һәм башка фәнни өлкәләрне белмәүче кеше походта озакка чыдый алмас. Спорт туризмы турында белеп калу гына түгел, катлаулы походларда актив катнашу да әлеге дисциплинаның нигезе. Мондый сәфәр һәр укытучының кулыннан килми, аның бит өлкәсе дә сирәк. Балалар һәм яшүсмерләр туризмы педагогларын бармак белән генә санарлык. Походлар кешеләр арасындагы киртәләрне ничек җимерергә булыша һәм балалар просторны һәм педагогларын ни өчен шул кадәр ярата? Камила Насыбуллина сюжетында. Тауга менү кыйын, төшү ансат диләр бит. Бу әйтем белән Сергей Дерзаев тулысынча килешә. Ансат кына түгел, горурлык, үз көчеңне сынау һәм әлбәттә инде һәрбер биеклек ул җиңү. Буш вакытында экстремал альпинист, турист, эштә тыйнак тренер. Ләкин киңлек балалар һәм яшүсмерләр өчен туризм һәм экскурсиялар йортына йөргән һәрбер бала өчен Сергей Дерзаев кумир. Ул туризм белән очраклы рәвештә студент вакытында коткаручылар отрядында шөгыльләнә башлаган һәм бу хобби һөнәренә әверелә. Таулар, сәяхәт, походлар аны озакка һәм нык җәлеп иткәннәр. Наверное, изначально это... Мөгаен башта белмәгәнеңне белү кызыктыр, күрмәгәнне күрергә, тауларны фотографияләрдә бөтен кешенең күргәне бар, әмма анда һәркемнең булганы юк. Бер тапкыр тауга менү сине үзенә тарта, ә кемнедер таулар мәңгегә яулап ала. Туризм белән барлык кеше дә шөгыльләнә алмый, һәм бу сәламәтлек белән генә бәйле түгел, ди Сергей Дерзаев. Очень часто бывает, что дети... Биредә характерлы балалар шөгыльләнә килеп, булдыра алмыйча киткән балалар да бар. Нәкъ менә кайберәүләр үзләрен күрсәтү өчен кала да. Бу характер, алар уңышларга ирешәләр. Киңлекнең яшь туристлары өчен спортзалда уку елы дәвамында спорт дәресләре үткәрелә. Даими рәвештә походлар, экскурсиялар оештырыла. Җәйге каникулларда икенче шәһәргә берничә көнгә сәяхәткә китәләр. Биргә 1200-дән артык 6 яшьтән алып 18 яшькә кадәр бала йөри. Түгәрәкләр түләүсез, теләк кенә кирәк. Балалар туган якны, тарихны, музей экспонатлары аша да өйрәнә. Безнең балалар арасында бик күп ярышлар үтә. Район, шәһәр, республика һәм Россия буенча ярышларда да без катнашабыз. Без үзебезнең балаларны инде мәктәп еллары буенча укытып, мәктәптән чыкканда төрле аларга разрядлар биреп, һәм аларны институтларга кергәнче ук аларның дәвам итәбез. Арсен Степанов альпинизм белән 6 ел шөгыльләнә инде. Ул киләчәктә туризм буенча тренер булырга ниятли. Мне понравилось то, что здесь вот развивает. Биредә кул, бармак, вак моториканың камилләшүе миңа ошады. Мин әле фортепиано белән шөгыльләнәм. Шуңа күрә минем өчен бу файдалы. Алина Борзова вакытын бушка үткәрергә яратмый. Альпинизм белән шуңа шөгыльләнә. Эти занятия... Бу дәресләр физик сәламәтлекне сакларга ярдәм итә, көч, чыдамлык камилләшә. Туризм балаларга табигатьне сакларга, туган якны өйрәнергә ярдәм итә, ә балалардан сәламәт, максатчан, тырыш шәхес үстерә. Һәр фәннең ачкычы сорау билгесе дип яза иде Америка язучысы фантаст Рэй Брэдбери.
Сезнең тормышыгызда да үзегезгә һәм укучыларыгызга фән дөньясы ача алырлык ачкычлар булсын. Киләсе очрашуларга кадәр